Якуб Салахетдинов Ключи микрорайоны мәхәлләсе имамы. Кичкенә генә булган мәчетләренә намазларга 15ләп кеше йөри. Бәйрәмнәрдә бу сан күпкә арта. Соңгы елларда дингә үсмерләр дә тартыла ди. Республикабызда, илебездә ислам диненең ничек итеп барлыкка килүе, таралуы турында алар белергә тиеш дип билгели. Булгар турында сүләргә җыенам, үземнең халыгыма ничек кергән ул бу, нәрсә белән кергән, нинди мәзһәб белән кергән, шуларны беш халыгыма аңлатырга дип, Булгарга барырга насыйп итсен, барыбызга да шунда җыелып, ул бит анда баргач күп нәрсәне күреп кайтасың. Ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү буенча районда уздырылачак чаралар планы барланган. Район мәчетләрендә, төбәк музейда, мәктәпләрдә, мәдәни учреждениеләрдә түгәрәк өстәлләр, күргәзмәләр, фәнни-гамәли конференцияләр һәм башка чаралар үткәрү каралган. Күбрәк мәгълүмат бирергә ничек итеп ул ислам кабул итүе узды. Аның нинди тәэсире булды безнең тарихка һәм әлеге көндә, бүгенге көндә аның нинди тәэсире бар. Ниятләнә без инде җомгаларда, вәгазьләрдә, хутбәләрдә шуны сөйләргә. Шуның өчен имамнарыбызга да ул мәгълүматны тупларга кирәк, күбрәк белергә кирәк дип беләбез. Бу көннәрдә әлеге истәлекле датага багышланган чараларның чираттагысын уздырырга ниятлиләр. 26 мартта Тәгълим үзәгендә балалар һәм үсмерләр арасында Коръән уку бәйгесе үтәр дип көтелә.